уңышларын, нәтижелерін сызлыбыз, нәтижелер чыгармыбыз. Чөнки Русия тәнен улуемны, я думаю, что я не вправе подводить итоги 25-летней деятельности общества Тугандар, потому что я только 2 года работаю, и предыдущую работу я знаю по рассказам, я знаю как наблюдатель. Я думаю, что если нам все-таки доведется провести такое собрание праздничное, надеюсь, осенью обязательно что-то будет. Ну, съезд нам как-то не благословили, но форум, конференции, расширенное собрание Тугантер, что-то будет. Я думаю, кто-то из старейшин общества Тугантер сделает доклад о том, как же общество начинало, какие удачи, какие неудачи. Потому что я могу констатировать, могу сделать как бы свои какие-то выводы, как общественного деятеля, экономиста, там, преподавателя, предпринимателя, то, что я вижу сегодня. Но я не вправе, может быть, иногда какие-то выводы делать, потому что я не знал, с чего все это начиналось, как трудно это было. Нет, я не должен эти выводы делать. Эти выводы будут делать те люди, которые знали, как все это начиналось. И инди авлатлар белән, инди нәрсәләргә җиргә туры килде аларга. Ничек гаиләләрендә, может быть, тынычлык булмагандыр, гаиләләренә вакытларын алып, балаларын түгеп, ул эшләрен башлаганнар, алып барганнар, бүгенге көнгә килеп җиткәннәр, ул эшләрен ташламаска хәлләре җиткән әле һаман. Ел буенча, 12-нче ел буенча әйткәндә, менә без ул ел буе, менә быел качан бу силаторны сүзләр башланды да, миңа без бардык анда администрациягә, Денис Иванович Патилаткин кеше бар анда, начальник управления мониторинга общественного мнения областной администрации. И вот когда начали рассказывать, что делать, и я про себя сказал, даже не верится, что мы все это сделали. Русча әйткәндә, Олимпиада уздырды, Олимпиада уздырды башта яктылык мәктәбендә, аннары уздырдык ике Олимпиаданы. Ул Олимпиадада ашатырга былтыр без түләдек. Ашатырга да катнашучылар ашатуын да бездән акчасын алдылар. Бүләкләре тулысынча без бирдек, былтыр да, быел да. Хөкүмәтебезгә менә ул нинди нәрсәгә акчаларын, безнең өлкә бюджетыбыз 120, по-моему, быел 140 миллиард сум. Шул акчалардан, шул Олимпиаданы уздырырга да 5 мең, 10 мең, 15 мең или бүләкләренә 30 мең чыгарга мөмкинлек юк икән. Менә шуны тәэсир. Аннары без әллә ничә конкурслар уздырдык. Конкурс караоке для детей, конкурс для взрослых, значит, вечер поэзии. Аннары килделәр безгә монда кунаклар 8-дә кем булгандыр, анда Чаян журналын без 90 ел уздырдык. Сөембикә журналын гизделыгын уздырдык. Сабантуй уздырганда катнаштык. Сабантуйның балалар уйнау площадкасы цирктулысынча безнең Туган тел оешмасының попечениесендә иде. Анда без бүләкләрне без алдык. Оештыручыларга да без нәрсә бүләкләр бирдек, зарплата түләдекме, оештырдык маллар эшләрен. Фәрхат Сәбиҗнат үзе лично тырышты. Аннарда тоже без кайнаштык. Аннары безнең булды бигенде 8-дәдер мәчетебезнең бу качандыр дворец спортында булган мәчетебезнең 100 еллыгы булды. Шул 100 еллыкка багышлап менә карадыгыз, фильмда чыгардык. Ул 100 еллыкка багышланган молебенне булдырганда да безнең Туган тел оешмасында катнашты. Ул молебенне булдырдык. 100 кеше генә, 150 кеше генә килсә дә, ул урында 100 елдан соң татарлар, мөселманнар җыелып намаз кылдылар. Ул безнеңчә бик зур эш булды инде. Аннары без шулай бардык Муромский городок нигенә урынына Жигулевск картында Белесандышны Булгар шәһәре бар. Шул җирләргә барып ураза вакытында анда да намазлар укыттык. Ул намазларны төшердек, YouTube'ка, интернетка элеп куйдык. Аның турында хәзер халык белә. Ел буе чыгардык, менә ел буенда без чыгардык 4 сан журнал Самар татарлары, Самарские татары, Күбегіз журналын бөрге бөтен сандарына көргеннәрсез, бөтен тираждегі бөтен саннарын нәрсә тәскиле, ул журналы чыгару бит матди чыгыш кына түгел. Аны мына Данияр, ул бер яктан Туган теленең директоры, икенче яктан главный редактор журналы. Юкач ачытыгы никебек анекдотта кебек, анарга директор булыргамы, анарга главный редактор булыргамы, ул эшләр бер түгел. Аларны барысында бер кеше генә эшләп бетерәме, ничек илгергәндер, яхшы илгергәнме, уңай илгергәнме, 100% илгергәнме, анысы битендә без беләбез дә, күрәбез дә, но бүтәнчәрәк, яхшырак булуы да мөмкин түгелдер дип уйлыйм. Менә шул журналны чыгарып киләбез. Менә ул сезгә бәлки үзе әйтер әле узмышлар вакытында 3 миллион чамасы чыкты у журналга чыга башлаганнан бирле. Ник? Потому что менә ахыргы саны сезнең белән күрдек Шамил белән чыгарган журнал, аның тиражы безгә генә татарчадан 3,5 данә, мен генә тегелгәндә язганча 3,5 данә. Значит, безнең бит инде сумыбыз юнәйде.
евро кибатайды, кагаз анда якшы, кагаз Финляндия китәтәгән кагаз, значит кагаз бәясе күбәйде, шунардан соң мына ул журналны чыгару, шул дәнә белән, 3000 дәнә белән безгә төште 450 мең чамасы сумга акчага. Безнең бөтен сабантуебыз качан 500 меңгә төшә, ә монда бер журнал төште. Мына ул журналның битендә бәлки әтергә була, кирәк ул журнал, кирәкме ул журнал. Без минем фикеримчә ул журнал кызганычка каршы организатор пока була алмады. Ул безне безгә сөйли, безнең хәлләребез турында чагыштырырга фон бирә, ничек там как там татары живут в Финляндии, как татары живут в соседних областях, как они живут в Камышлах и в Старокулацкинском районе. Но кызганычка каршы халыкны ничек алга уздырып оештыру турында оештыру эшендә пока журналыбыз алга уза алмады әле. Бәлки ул хәлләр булыр дип ышанам һаман. Ул журналның битендә бер генә кызыгы бар. Беренче журнал чыкты 100 битле булып, аннары 120 битле булып, аннары 140 битле булып, харсыңгысы чыкты 160 битле булып. Нәрсә турында сөйлим? Халкыбызның журналда басыласы килә. Халкыбызның журналга барырга бирергә мәгълүматы, информациясы бар. Халык аны укый. Әмма ләкин мына беренче подписка булды, безнең мына беренче полугодие, октябрьдә кертелгән подписной каталогка, беренче подписной тираж 54 дәнә. Шул 54-нең 38-ен мин үзем яздырдым. Ерак авылларга, ерак мәчетләргә, ерак мәктәпләргә барып җитсен дип, үзебезгә ташырга булмасын дип, 38 журналны без үзебез үз акчабызга 18 меңгә, по-моему, яздырдык. 54 дәнәдән 16-сы гына независимый подписчиклар. Шулар арасында кайсылары сездер. Нәбитемнә безнең туганның 144 акциясе бар бигендә. Значит, даже алар язылмаган барысы да ул журналга. Ник? Безгә бушлай эләгерәли. Ну бит бушлай эләгер дип тора, бушлай дигән эш бу бит инде озакка бармы, барыбер. Яна сразу шундый әйтеп китәсем килә. Качан миңа шундый уй килә. Мына безнең халкыбыз как будто уйлый. Ну, конечно, билесен белән эше юк, акчасы бар, эше бар, профессорлыгы бар. Значит, аларга вот не теге безнең туган алында әйткән кебек синең капризың бит инде ул. Мына син буеңа килде, сиңа кирәк, син кирәк дип табасың, шуны эшләп йөрисең, уйнап йөрисең син. Без мына кешеләр, безнең семьяларыбыз, гаиләләребез бар, безнең эшебез бар, безгә әпәйгә, иткә мал табырга кирәк, без аның белән шөгыльләнергә вакытыбыз юк. Вот сиңа нравится, ты занимайся. Мына шундый икән. Мин әйтәм сразу, минем андый хәл түгел. Мына әгәр дә бүген китсәм туган телдә, бүген китсәм, ул бетерсәм ул журналны чыгардан, минем кенем үзгәрми, шулай занят була. Просто буладыр да банк эшләре күбрәк, академия эшләре күбрәк булачак. Юк икән. Но пока рытасы киләмәр, ташласы киләм, потому что әмәтләрем бар, алынга узарбыз дип. Тагын нәрсәләр без эшләдек инде. Октябрь аеннан бирле 18-30 октябрьдән бирле Токабулда инде безнең эшләп килә samtatnews.ru дигән сайт. Сразу шуны әйтәсем килә. Ул сайтны без кемгәдер конкурентлыкта чыгармадык, без нас булда чыгармадык. Без уйыбыз бар иде менә ул сайтны бына эшчесе беләсез инде, иске сайтның эшчесе качан ул аны китерергә уйлады, әгәр аларга эш кирәк икән, ну значит эшче бар, потребность бар. Все-таки бер сайт яхшы, ике сайт яхшырак. Тем более алар бер кеше итендә алып бармый, аларны телек эшләр алып баралар. Значит, есть плюрализм, русча әйткәндә, раз есть, значит, множество мнений, которые есть вероятность, что они найдут разумную истину. Кызганычка каршы ул сайтларда менә бу вакытта төрле хәлләр булды. Без үзебезчә тырыштык не выходить за рамки приличий человеческих, общественных, в сфере массовой информации. Мин ишанам безгә андый претензиялар, скорее всего, безнең татарлар арасыннан, руслар арасыннан, хөкүмәт алдарына, хөкүмәттән претензиялар булырга урын юк дип ишанабыз. Кызганычка каршы башка сайтлар алай эшли алмады. Тагын нәрсә, значит, без былтырдан тегел инде 12 елдан бирле уздырабыз традиционные пресс-конференции руководителей татарских общественных организаций. Беренчесен уздырдык Союз журналистов Самарскийда, икенчесен уздырдык быел былтыр 13 елны монда Дуслык йортында пресс-конференция
нәрсә турында ул нәрсә эшләдегез сез, нәрсә әйтергә телисез, сезнең барлыгыгызны нәрсә күрсәтә, сезнең нинди максатларыгыз, нинди омтылышларыгыз бар. Шуның турында без сөйләдек менә бу тормайда. Менә быелгы пресс-конференцияда минем бар тәкъдимем менә безнең Татар оешмалары җитәкчеләре берсегенә утыра, Рәгат Туташевна утыра, Әнвәр Ибранович Кызганычка каршы юк, Фәхреддин Бәдретдинович та юк. Безнең бар шундый бер тәкъдимебез бар. Ул пресс-конференцияны уздырырга май аенда түгел, апрель аенда. Ник? Во-первых, апрель аенда безнең 19 апрельдә була детский фестиваль, аның алдыннан аны уздырырга. Була детский фестиваль, булыр бәлки собрание, була шундый сабантуйлар дип алдан әйтеп куярга. Ник? Пресс-конференцияга җыелалар бөтен СМИның представительләре, алар вәкилләре, алар безне тыңлап, шул чараларыбыз турында бәлки бушлай язырлар дип өметләнеп кенә шул гына. Менә бу эшләрдә мин актив катнашам ничә ел буенда. Туган тел эше турындамы, ассоциация эше турындамы, безнең чаралар турындамы язарга, мәкаләләр язарга туры килсә, урыс газетлары, безнең хөкүмәт газетлары, өлкә газетлары яздырыр өчен аларга иң әзендә 15-20 мең акча түләргә кирәк. Бушлай язмалар чүптә татарча әйткәндә. Шундый хәл, аның турында тагын ахырдарак әйтермен әле.